Балаларга тапшыра торган иң зур мирасыбыз дин өйрәтеп калдыру. Кечкенәдән иманлы, тәрбияле булып үскән бала киләчәктә дә игелек орлыклары чәчәчәк. Байлар сабасының икенче мәхәлләсе булган Мотыйгулла мәчете менә шуны максат итеп куеп, Ураза бәйрәмендә балаларга дини бәйрәм оештырды. Шарадан Гөлназ Вахитова хәбәре. Ураза бәйрәме викторина белән башланып, Саба Җәмигъ мәчете имамы Алмаз хәзрәт Гаянов балаларның дини гыйлемен сынады. Мотыйгулла мәчете мондый чараны әле беренче тапкыр оештыра. Инде бүгенге чарага килгәндә, төп чыгуы нәрсәдә? Инде мәчетлебез эшләп килә, балалар белән эшебез җитми. Шуңа күрә уйлап, фикерләп йөргәч, күңелгә шундый фикер керде. Шушы бәйрәмдә шушы чара белән балалар белән эшләнлекне тагын бер җанландырып җибәрергә, иң дә мөһиме балаларыбызга шушы бәйрәмнең хакыйкатен, шушы бәйрәмнең кыйммәтен ирештерергә ният. Балалар алдында үтемле вәгазь белән Саба районы мөхтәсибәтенең яшьләр белән эшләү бүлеге җитәкчесе, Сатыш авылы имам хатыйбы Алмаз хәзрәт Галимҗанов чыгыш ясады. Соңрак азан әйтелеп, илә намазы укылды. Дөнья белән хушлашкач, кешенең гамәл китабы ябыла. Бары тик 3 нәрсә генә язылып барачак. Кешеләргә калдырган садака җария, кемгә дә булса бирелгән файдалы белем һәм ниһаять иманлы баланың хәерле дугасы. Рамазан айы ул күп нәрсәләргә өйрәтә, сабырлыкка өйрәтә, әз йокларга өйрәтә, әзрәк ашарга өйрәтә. Без Рамазан аенда гаилә белән ураза тоттык. 4 кеше: әти, әни, апайым һәм үзем мин. Көне буе ураза тотабыз, сәхәргә торып ашыйбыз. Аннан соң без әти белән мәчетләргә ифтарга барабыз. Әни белән апайым өйдә калалар. Күп очракта таравихка йөрдек. Рамазан айы өйрәтте ялган намазга, өйрәтә сабырлыкка, иртәнге сәхәргә торырга. Без әни белән бергә уразаны тоттык. Миңа ошады Рамазан айы, ураза тотырга ошады миңа. Саба районында балаларны дин юлына бастыруда күләмле эшләр башкарыла. Коръән уку, азан әйтү, вәгазь сөйләү бәйгеләре, мөселман лагерьлары иманлы балаларны даими очраштырып тора. Менә бүген безнең мөселман дөньясында зур бәйрәм Рамазан гаете. Районда инде моны быел беренче тапкыр менә шушындый масштабный балалар белән билгеләп үтергә булдык Мотыйгулла мәчетендә. Монда инде без 100 балага расчет ясаганны күрәбез. Субханалла, балалар саны бик күп. Бөтенесе шул хәтлек шатланып килгән бәйрәм рухы белән, әти-әниләр белән килгән, әби бабайлары белән килгән. Балалар белән инде Рамазан айы дөрестән дә быел дини чараларга бик бай булды. Аллага шөкер. Саф һавада дәвам иткән чарада балалар уйнап, тәм-томнар белән сыйланып бәйрәм итте. Аларның күбесе иганәчеләр ярдәме белән әзерләнгән иде. Бер хәдистә чынлыкта җәннәттә бер урын бар. Аны сөенеч почмагы диләр. Бу урынга бары тик балаларны сөендергән кешеләр генә керер диелә.